Муслим сәнгать мәктәбе көне буена кырмыска оясы кебек кайнап торды. Иртәнге сәгатьләрдә үк һәр уку бүлмәсендә репетиция барды. Балаларның күзләрендә эчке дулкынлану булса, йөзләрендә елмаю балкый иде. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел. Күбесе әлеге бәйгедә беренче тапкыр катнаша бит. Бүген без спортсмен конкурсында катнашабыз. Көннәр буе әзерләндек. Беренче әйбәтләп кенә уйнарга иде. Мин бу конкурста беренче тапкыр катнашам, һәм дә җиңәргә тырышам. Мин бүген шигырьне махсус бу конкурска әзерләдем. Бик дулкынланам һәм җиңәргә өметләнәм. Сегодня такая большая, огромная, сплоченная семья, которая любит искусство, которая всегда в душе наших детей, они воспитывают любовь к музыке и любовь к красивому и самому прекрасному. Спортсанды башкару сәнгатен үстерү фонды исеменә туры китереп җирлекләрдә үсеп килүче, әле зур сәхнәләрдә күренергә өлгермәгән талантларны барлап, аларны үстерү, олы сәнгать дөньясына чыгару белән шөгыльләнә. Жюри әгъзалары сәнгать мәктәбенең көтелгән кунаклары булдылар. Цель форума, чтобы мы поехали не в города, а в какие-то отдаленные районы, поселки и провели там конкурс. Это не обычный конкурс, а конкурс именно для тех детей, которые не часто выступают на каких-то мероприятиях, чтобы дети, которые даже просто учатся в классах, они могли выступить, почувствовать, что такое сцена. У нас проходит школьный конкурс, потом проводим мастер-классы, и потом все дети награждаются медальками, кубками, то есть как в настоящем конкурсе. Форум он уже проходит с 2020 года. Мы объездили практически уже целый Татарстан. Күп районларда булдык, Аллага шөкер, мастер-классларны күрсәтеп, балаларны күреп, һәм зур нәтиҗәләрне күрәбез. Жюри әгъзалары сәнгать мәктәбенең төрле бүлекләрендә белем алучы 150 баланың чыгышын карады, рәсемнәренә бәя бирде. Балалар белән бер рәттән укытучылар да бәйгедә катнашты. Соңыннан укучылар сәнгать усталарының мастер-классларында көч сынады. Гран-при исеменә лаек булган башкаручылар, иҗат коллективлары Казан шәһәрендә узачак халыкара, Россия һәм республика күләм конкурсларга бушлай чакыру алды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.